Илең турында уйла дип аталган ачык әдәби конкурсының җиңүчеләре билгеле. Бөек Ватан сугышы темасына язылган иң яхшы әдәби әсәр номинациясендә Марат Кабиров, поэзиядә Камил Минхаҗев беренче урынга лаек булды. Исегезгә төшерәбез, бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан тарихи хәтерне барлау, яңа авторлар табу, алар белән даими хезмәттәшлек итү максатында Татмедиа Республика матбугат һәм массу күләм коммуникацияләр агентлыгы Казан утлар журналы редакциясе белән берлектә иң яхшы повестькә, хикәягә конкурс игълан иткән иде. Әлеге иҗади бәйге Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тарафыннан да хупланды. Бу хакта комиссия рәисе Марат Әхмәтов җиңүчеләрне бүләкләү тантанасында җиткерде. Менә шундый чаралар яңаларын ачарга да булыша. Менә күрдегез бит анда мәктәп балалары бар. Хәтта Чувашстан Республикасыннан да, Төркиядән дә безнең катнашкан әдипләр, язучылар, шагыйрьләр дип әйтик булган бит инде. Менә күбрәк җиткерә барсак, ул конкурсның шартларын аны кызыксындыра торганрак итсәк, әлбәттә мин аның гаделлегенә шигем юк үзе. Шул вакытта номинацияләрне аның төрлеләндереп, төрле дәрәҗәдәге иҗат итүчеләргә туры килә торган итеп, минемчә эзләнергә, үзеңне табарга мөмкинлекләр бар.